Hayırlı gün, hürmetli tomoshachilar. Tataristan 24 телеканалында мәдәни агарту тапшыруы. Барыгызга да матур һәм уңышлы көн теләп, сезне сәламлыйм мин, Гөлүсә Сыңгатуллина. Республикабызда якташлык җәмгыятьләре шактый. Әле берләшеп кенә килүчеләрдә бай тарихлылары да бар. Әлеге җәмгыятьләрнең эшчәнлеге һәм мәдәниятебезгә керткән өлеше хакында бүгенге кунагыбыз белән сөйләшербез. Бездә бүген кунакта Россия Дәүләт Думасы депутаты, Апас якташлык җәмгыятенең җитәкчесе Марат Нуриев. Хәерле көн, исәнмесез? Хәерле көннәр. Ничек кәефләрегез? Аллага шөкер, әйбәт. Әле менә тагын шунысын да әйтеп үтәргә кирәк. Бик тиздән Апас якташлык җәмгыяте үзенең 30 еллыгын билгеләп үтәчәк, шулай бит. Бу хакта инде без бераз соңрак сөйләшербез. Хәзер әйдәгез, сезнең хакта сюжет карап үтик әле. Игътибар экранга. Студиябезнең бүгенге кунагы Марат Габделхай улы Нуриев, Татарстанның атказанган трак коммуналь хуҗалыгы хезмәткәре. Россиянең трак коммуналь хуҗалыгы мәртәбәле хезмәткәре. Россия Федерациясенең федераль җыены Дәүләт Думасы депутаты. Марат Габделхай улы Апас районы Шәмәк авылы егете. Эшкә батыр егет хезмәт юлын Крупская колхозыннан, тракторчы вазифасыннан башлый. Хәрби хезмәттән соң да кире туган авылына кайтып, кабат трактор артына утыра. Берничә елдан Казанга күченеп, трак коммуналь хуҗалыгына слесарь булып урнаша. Тормыш позициясе актив, кешелекле, өлгер егет тиз арада карьера баскычлары буйлап югары үрмәли. Казанлылар Марат Габделхай улын Уютный дом идарә компаниясе җитәкчесе буларак, соңрак Татарстанның Дәүләт Советы депутаты сыйфатында да әйбәт белә. Марат Нуриев Апас төбәгенең горурлыгы да, ватанпәрвәрлеге, туган ягына булган мәхәббәте белән ул Апаслыларны гына түгел, бай республиканы таң калдырган шәхес. Мәртәбәле шәхесләребезнең берсе Марат Нуриев бүген бездә кунакта. Сүзебезне гомумән якташлык җәмгыятьләре турында сөйләшүдән башлыйк әле. Миңа калса, менә безне караучы тамашачылар арасында белеп бетермәүчеләр дә бардыр, шулай бит мәгълүмат биреп үтсәк бик урынлы булыр иде. Әйе, кадримдә әйтеп узганча, күп районнарда үзләренең якташлык җәмгыятьләре Казан шәһәрендә, башка шәһәрләрдә дә шулай эшләп килә. Безнең инде Апасныкын әйтергә була, якташлык җәмгыятен зур тарихлы җәмгыять дип, чөнки ул чынлап та 30 ел элек аны оештырган безнең якташларыбыз, остазларыбыз, аның инде менә оештыручылары исәндә түгел кайберләре, кызганычка каршы, аның дәвамчылары бар, аның дәвамчылары менә Мансуров Мифтахов, аннан соң Халим абый Гайнуллин, аннан соң Азат абый Ханибатуллин, эшләп килде матур гына. Инде хәзер ул инде чират миңа җитте. Ышанычлы кулларга тапшырылды, шулай бит. Анысын белмим инде, но әгәр дә миңа шул вакытта тәкъдим иткәндә, мин инде бер шылтта куйдым. Шуның хәле зур шәхесләр, шундый дәрәҗәле кешеләр алып барган эшне, үземне мин әле һаман яшь дип саныйм. Алар янында миннән булыр микән әле яшь кеше дип тә тәҗрибә җитер микән дип тә шулай итеп башлабрак кына алынган идек. Инде 3 ел узып китте. Бик зур рәхмәт менә үзебезнең якташларыбызга, менә безнең шу якташлык җәмгыятенең үзәгендә кайнаучы егетләребезгә, кызларыбызга, алар бер дә мине ташламадылар. Гел бергә, гел бөтен эшләрне бергә уйлашып, җыелышып, киңәшләшеп алып барабыз. Күп кенә бу вакыт эчендә инде без үткәрдек чаралар да, үткәрдек. Ул безнең бик тыгыз элемтә район белән дә, район кешеләре, ветераннарыбыз белән, олы кешеләр белән дә. Аннан соң инде ул бит якташлык җәмгыяте, әйтик теге благотворительный фондта түгел, ул хөкүмәт өлкәсендәге эшуында түгел. Бу инде шушы менә үзебезнең Апас районыннан туып, үсеп, укып, ниндидер төрле сәбәпләр белән чыгып киткән, шәһәргә килеп урнашкан, безнең чиракта Казан шәһәрендә урнашкан үзебезнең райондашларыбыз, якташларыбызны шушында барлап, берләштереп тора торган оешма. Анда инде чынлап та бүгенге көнне әйтелә, 16 меңнән артык безнең Апас районыннан чыккан якташларыбыз яши Казан шәһәрендә дип. Безнең инде үзебезнең офисыбыз да бар, Читай урамы 50-нче йортта. Анда без үткәрәбез менә приемнар, төрле профессия кешеләребезнең якташларыбыз, юридик чаралар буенча да, культура өлкәсендәге, сез үзегез дә белсә, үткәрдегез ул чараларны.
Ondan sonra jurnalistler da, yazıcılar da, çünkü bizim rayondaşlarımızga, yaktaşlarımızga anda keliyor bek jengil, oңайлы, işçiler her vakitte açık, bütün tege zor kabinlarga da kirip bete almıyorlar. Biz şu şimdi tırışabız jitkirige, özümüzün yaktaşlarının manzarlarını egevde olsa, şatlıklarını da otaklaşabız. Şuna göre mine şöyle birge iyişip işlerge tırışabız. Men indi bune özüme şunday bugün kelgende oylap keldim. Şunday tege көңіл bulup gitti. Üçüncü tapkır endi şunday televizyonda, iştirli kanalın televizyonunda bulunduğuna doğru keldi. Eşisinde de bizden apas kızlarımız. Eşisinde de apas kızlarımız. Bugün de Gülser seni görgeçten bir katır şatlanıp koydum da, gururlanıp da koydum. Mine bitmeden bizden Apas rayonundan şunday yerlerde, şunday işlevişi motor kızlarımız var deyip. Rahmet bek zor. Mine әле шушы көннәрдә генә интернет киңлекләрендә сезнең зур җиңүгез турында мәгълүмат пәйда булды. Шулай бит, республиканың иң яхшы якташлык җәмгыяте конкурсында Апас якташлык җәмгыяте 2нче урынга лаек булды. Шулай бит. Менә алдынгылар рәтендә булуның төп серләре дә бардыр миңа калса. Ничек ирештегез бу үрләргә? Бу конкурсны аны тегедәй рәвештә алып баралар, инде безнең республикада алып баралар. Без анда инде күптән шулай катнашып килсәк тә, әле андый урыннарга ирешкән юк иде. Но менә соңгы 4 елда без инде әйтә алабыз, русча стабильно, һәр елны шушындай уже дәрәҗәле дипломнар белән бүләкләнәбез. Без инде беренче 2 елны булдык 3нче урында республика күләмендә, соңгы 2 елда 2нче урында. Бик тырышабыз менә беренче урынны да. Димәк, бик тиздән беренче урында көтәрәле. Менә без инде бик китәбез дә, тырышабыз да, бик киштә куябыз. Но алай да әле бездән беренче урынны алып караган юк. Менә быел бергә шулай тырышып эшләсәк, Алла бирсә, может быть, беренче урында алырбыз. Алда зур уңышлар көтә ала бирсә. Рәхмәт. Менә проектларыгыз хакында аерымда сөйләшеп үтәсе килә. Алар инде әлбәттә бик хисап, ләкин инде без мәдәнияткә кагылышларына тукталып үтәрбез. Әйтеп бозганча без инде оештырдыкта тик карап кына утырмыйбыз. Чынлап та бу өлкәдә безнең зур эшләрне алып барабыз. Тагын бер кат әйтәм, безнең бик шундый һәвәскәр, шундый актив егетләребез, кызларыбыз эшләп килә. Безнең проектларыбыз күп булды. Ул инде менә шундый аның мәгънәле проектларны эшлисебез килә. Чөнки теге галочка шыңа түгел. Менә үткән ел без эшләдек үзебезнең менә Апас ягын, якташлык җәмгыятен, Апас районының тарихлары турында иншалар ярышын үткәрдек. Анда бик йөздән артык безнең укучы балалар да, студентлар да катнашты. Biz özümüzden oradan zor gına etik jüri a'zalari sostavını yığıştırıp, ona türlü bilgiler koyup, biz onu ilan ettik. Jiyılıp qayttık biz özümüz Apasqa, çünkü şunun kadar көп balalarını kazanға alıp kelese avrak. Özümüz qayttık, her birisini şakırdık, jingenlerin de, katnaşkanların da tırıştık her birisinden iktibası kaldırmazqa. Katnaşkan okuşçularımızga da, jingüşlerge de ayırım bizden бүләкләребез акчалата бар иде. Biz аларны тапшырып, шуның bir үзегенә күрә bir бәйрәм булып калды ул безгә. Балалар да бик шатланышып кайтып киттеләр. Без дә үзебезгә, үзебезнең эшебезгә риза булып, күңелле булып таралыштык. Аннан соң менә шәҗәрәләр буенча, чөнки һәркем дә үзенең инде әйтәләр элеклектән җиде буыннан белергә тиеш дип, менә хәзер шушында игълан иттек шушы конкурсны, ул бүгенге көндә бара. Biz аны шушы үзебезнең очрашуыбызда тоже күрсәтәсебез килә анда җиңүчеләрне, шулык җиңгән шәҗәрәләрне дә халыкка күрсәтәсебез килә. Бу тоже инде менә әйтик киләсе буынга бер шундый теге матур күрсәткеч булырга тиеш. Шуңа күрә безнең анда күп вакыт кыска булса ләбасын әйтеп бетереп булмый. Аннан соң менә районнан чыккан шәхесләрне дә бармыйсыз менә соңгысын әйтеп буласы килә. Менә булса безнең яңа проектыбыз, чөнки biz инде авылларыбызда башында күрәбез теге авылның исемен язган такталарын да, узган кешендә аны узып китә, бу шавыл икән дип тә, без моны зоррак информация белән бирәсебез килә, чөнки безнең Апас районы зур шәхесләргә бик бай район.
Менә аларның күбесе инде хәзер яшь булуына белеп тә бетермей. Менә әйтик инде мисал өчен Тутайда безнең Сара Садыйкова, бик композиторыбыз туган. Алабакчада безнең балалар язучысы Шәвкәт Галиев, значит, тагын башка аларда туган безнең шәхесләр белән Шәмәктә Әгъзам Фаттах, ул тоже менә Совет заманында 200-дән артык кинофильмнарга җырлар язган шәхес. Менә шундый шәхесләрне билгеләп узасы килә. Ondan соң менә ою кидергәнгә дә тукталып үтәсе килә. Татарстанның халык рәссамы Фәим Фәсхетдинов. Менә шуна да кичкенә генә авылдан нинди зур шәхес. Менә әле ансым кызганыч каршыда мин дә белмәдем. Менә шуның өчен шуны һәрберебез белсенчә менә мин беренче тапкыр Шәмәк авылына куйдык. Без авыл башына керә торганда, теге чыга торган ягына да шушы менә үзебезнең авылда туган Әгъзам Фаттахның турында кыска гына язма белән аның портретын куеп, матур стелла куйдык. Аны без инде район җитәкчеләре белән килешеп, алар килеп карадылар, аларга бик каты ошады. Менә хәзер генә эшләнеп бара Алабакчада Шәвкәт Галиевка карата шушындый эш. Менә әйдәгез дисәм, егетләрне бераз гына җыегыз да, кысыгыз да, ай күтәргәнгә дә куйык. Менә шу безнең рәссамыбызга ул бик кыйммәтле әйбер түгел, шуңа күрә Уйлем һәркем Ләкин авылда бик истәлекле һәм кирәкле. Авылда шундый кешеләр табылыр, чынлап та дөрес, бик тә истәлекле, кирәкле, чөнки бу авылдан менә узганда инде мин узсам шуннан бер тапкыр миндә аны бер вакыттан масыйм, менә ай күргәннәр шундый рәссам бар икән. Менә мин әле бүгенге хәтле белмәдем дә. Ondan соң бит әле әйтәләр, шәхесләрне авыллар үстерә. Ondan соң инде шәхесләр үзләре авылларын таныта дип. Һәм миңа калса әлеге сүзләр чыннан да дөреслеккә туры килә торгандыр. Менә тапшыру башында бик тиздән якташлык җәмгыятенең бәйрәме дип әйтеп беттек. Шулай бит миңа калса бик матур чара көтелә торгандыр. Әйе, чынлап та ул инде 30 еллык сөтки чынлап та зур теге әйтик вакыт. Аны инде билгеләмичә дә уздырып җибәргә дә була. Но без инде бик теләгебез бар. Бу теге бәйрәмне генә билгеләп узу түгел, бу инде сәбәпчесе генә. Сөтки менә без үзебезнең апас якташларын җыясы килә менә бер урынга. Без инде элегрәк тоже даими рәвештә бу эшләрне үткәреп бара идек. Енді күптән менә пандемия вакытлары булгачтан төрле сәбәпләр аркылы ул күптән оешмады. Без аны 27 октябрь көнне Казан шәһәренең Авиатөзелеш районында Ленин исемендәге Мәдәният йортында шуны бик зурлап үзебезнең Апас районындагы иҗатташ дусларыбыз белән Казан шәһәрендә яшәүче егетләребез, кызларыбыз белән бергә җыеп шушы матур чараны үткәрәбез килә. Ансы да андагы форма эшенә түгел, бик эчтәлекле иттереп, менә анда Апас хәзер Апастагы безнең якташларыбыз бик җыйналар, анда куйырга безнең менә Апас ягында нинди кәсептә булган, ничек бүгенге көнне бар, нинди әйберләр эшлиләр, үзләренең продуктларын, үзләренең теге эшләгән эшләрен алып килеп күрсәтергә. Без дә инде үзебез яктан шушы эшләрне башкарып, ул эчтәлекле дә булсын, мәгънәле дә булсын, иш вакытта күңелле дә булсын өчен менә шундый программа караштырабыз. Бу эштә инде менә Гөлүсә үзең дә бик эшлисең, бик әйтик катнашасың, теләп, актив катнашасың. Безнең дә башка кызларыбыз да бу сер булып калсын, ансын килеп күрербез 27 октябрьдә. Шуңа күрә менә якташларыбызны чакырып калабыз 27 октябрьдә кичке сәгать 4-тә ул җомга көнне, икенче көнне шәмбә ял көннәре була. Рәхәтләнеп, җыелып, үзебезнең якташларыбыз белән, классташларыбыз белән, дусларыбыз белән, күршеләребез белән күрешеп, чәйләр эчеп, концерт карап, шундый матур чарага килүегезне көтеп калабыз. Бик тә күңелле булырга тиеш. Матур очрашулар көне булсын, шулай бит? Шулай, һәм шулай булсын. Марат әфәнде, менә безнең телеканалыбызның архивында район мәдәнияте турында бик матур сюжет та бар. Бергәләп карап үтик әле. Әйдәгез. Татарстанда муниципаль берәмлекләр мәдәнияте көннәре уза. Узган язны башланган әлеге проект җәй көне туктап торып, көз җиткәч кабат старт алды. Апас районы да үз мәдәниятен Казан тамашачысына, якташлар игътибарына тәкъдим итә алды. Районның тарихын кадерләп саклаучы, яшь буынга җиткерүче шәхесләр дә бар әлбәттә. Аның район үзәгендә үзәккә урнашкан иңгерак авылларда 30-35 чакрымнан артмыйлар. Ләкин Апасның үзенчәлекле якларының шундый авыллар бар. Мәсәлән, Ындырчы дигән, ындыр эшләре белән шөгыльләнгәннәр.
balıkçı diyenleri balıkçı bilen, şöyle balık işleri bilen, bakırçı diyenleri bakırçı, bakır ikenler. Mesela Urtabaltay avlunda şana bugüşü, duğa bugüşü, at ızbırıyları yasavşı Efraim abi var. Ya bulmasa indi başka tüveklerde Şıngata avlunda yükede munçala alganlar, munçala bilen şöğüllengenler. Hünerlerin yerleri elbette şakti çok, lakin onların bütün bugün sana bitirip bulundu. Biz bile bugün Şuşut Tiçorin Tiyatrı'na opasların yüzün görsetirge, halka tanıştırga gidip geldik. Күргәзмәләрдән күренгәнчә, шуннан да апас һөнәрчеләр төбәге. Авыл хуҗалыгы район икътисадының нигезе. Моннан тыш терлекчелек, кыршылык та үсеш алган. Ләкин халык ата-бабаларының һөнәрләрен дә онытмый, кадерләп саклый алган. Ә районның мәдәнияте исә көннән-көн үсеш ала. Бүгінгі сәхнәдә дә күбрәк без яшь талантларны тартырга тырыштык. Мәсәлән, Балтай җегете Ранис Мусин, аннан соң инде Былгаердан Камилә Мубаракшина, менә шуның кебек яшь талантлар безнең үсеп килә. Алар үзләрен сәхнәдә бик матур тоталар. Шуннан да шараны әзерләү өчен шактый көч куелган. Апас районы мәдәнияте моннан ары да чәчәк атсын дигән теләктә калабыз. Шуннан да бик матур чараларның берсе иде бу. Марат әфәнде, менә сезгә килгәндә, шуннан да инде туган ягыбызны дип әйтим әле яратуыгыз күренеп тора. Менә мондый тирән хисләрне ничек тәрбияләргә? Менә бүгенге көндә яшьләрдә якташлык хисләре бармы? Мин инде әгәр миңа калса, чынлап та без авылда гади эшче колхоз семьясында туган, мин инде семьяда 6-нчы бала булып, төпчек бала булып туган. Шуңа күрә Алла абыйлар инде чыгып киттеләр шәһәргә, кайсы җиргә, мин өйдә калдым. Кичкенәдән эшләтеп үстерделәр безне. Мине генә түгел, безнең бөтен теге поколение дип әйтик инде. Без ничек тә менә даже безнең теге заставить итүче кеше юк иде. Кар яуса без чыгып кайтарык та мәктәптән. Леген тагып кар түгәдриек. Безнең стенда Sarık sıyır buzağı bütünüsü bizden isteydi. Berengi jüvüş çıkındı tuğrav. Salamap kaydı kırdan küterip, salamına küterip kaytadık biz kırdan. Bütün idegi hizayesti bizden şu 6-7 klas bağları ısındaydı. Ona kadar bunu bağlarga silah geçtiğinde şanmıydı. Ondan sonra indi 7-6-7 klasta okuğanda, jigi kanikullarda biz indi kolxoz işine yeri başladık. Başta jingirek işlerge, ondan sonra indi zor kişiler kebek araba başında Ülen taratıp yeriydik. Ondan sonra indi 8. klasta bitirgesi. Мен traktörda bildiler, men traktörda işledim. Менә шундый atmosferada тәрбияләнгәнгә күрә инде барысында да күреп, авыл кешеләр белән аралашып, олы кешеләр белән ул вакытта бит инде яшь кешегә һәрбер әйбердә яңалык булып тоела. Менә шуның үзләштереп, шуннан, может быть, чынапта үзебезнең авылыбызга, үзебезнең ягыбызга, районыбызга ничек шундый күңелдә калганда яхшы хисләр. Мен чынапта дөрес әйтүен гөрсә бик яратам үзебезнең авылыбызны, үзебезнең районыбызны. Әле мин теге шаятып әйтәм, бар микән андый кеше, мин атна сайын Мәскәүдән Шәмәккә кайтам. Атна сайын бугай әйме? Атна сайын. Казанга да гына түгел. Мин Казанга кирип кенә чыгам да, насыңга топ-туры китәм Шәмәккә. Чөнки мин Шәмәккә кайтып килмәсәм, минем ул атна, икенче атна буш шикелле тоела. Мин шуннан кайтып киләм, энергия алып киләм, миңа анда кайткач рәхәт, кешеләр белән күрешеп, сөйләшеп, менә шундый Тулыланып киләсез, әйме? Шундый менә мотор, шундый хисләр белән киләм яннан. Инде яшьләргә килсәк, төрлесе бар яшьләр арасында да. Бар бик актив кызларыбыз, егетләребез. Бар инде икенче яктан шундый актив, зур өметләр белән без аны теге чакырабыз. Якташлык җәмгыятенә. Вроде башта бер-ике очрашуда ышкыннары бар, аннан соң ишәп торалар. Сүреләләр. Әллә инде теге хәзер бит яшьләр шундыйрак. Әгәр дә үзләренә аннан файда булмаса, бик эшләргә теләкләре юк. Гел каяндыр менә теге файдалы эш кенә эзләп йөриләр. Менә бу кызганыч. Безнең бит якташлык җәмгыятендә анда акча дигән әйбер юк. Анда барысы да кеше үз теләге белән үзе булган, хәленнән килгән әйберне районыбызга, якташлык җәмгыятебезгә нәрсәләр кертә алган эшләрне эшли. Менә һәркем үзенең направлениесында.
Вот, яшьләрне мин иң беренче үземә максат итеп куйдым, шунда сайлангачлан да күбрәк яшьләрне шунда татыр ягыннан. Вот, без бу эшне башладык, бар, безнең яшьләребез дә килде, яңа кешеләр дә килде. Менә шул ук вакытта Гөлүс әбизең дә килдең. Әле 15-20 еллык якташлыкның нәрсә икән белмәгән булгансыңдыр, ул бар Шул микән, хәзер юк Аллаш микән. керменә тирән Хәзер инде сен активларның берсе, бик моңа бик тә шат. Шуның өчен бар яшьләр арасында да Аллага шөкер, шуңа күрә без инде аны күрә белергә, таба белергә кирәк аларны эзләүдә һәр вакытта. Менә яшьләрне дә чакырып калабыз. Бездә шундый оешма бар икән, белеп торсында, анда бик тә мәгънәле, бик тә шундый шул чакта күңелле дә чаралар без үткәрәбез, очрашабыз, күрешәбез, сөйләшәбез, чәйләр эчәбез, җәй булганда. Шуңа күрә яшьләрне дә чакырып калабыз, килегез, бердә бер шылмагыз, 1-2 сәгатьне югалтуыгыз күбрәк сезгә табыш алып кергән. Файдага булыр шулай бит. Бергә булыйк һәм бердәм булыйк. Марат әфәнде, шуның белән инде безнең тапшыруыбыз ахырына да якынлашты. Без исә сезгә барлык эшләрегездә дә зурдан-зур уңышлар телибез һәм һәрбер эшегез нәтиҗәле булсын дигән теләктә калабыз. Бәйрәмгә килгәндә инде гөрле битсен иде һәм матур мизгелләргә бай булсын иде. Саубуллашабыз, бик зур рәхмәт сезгә. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга, бик теләп килдек. Исән сау булыгыз. Киләчәктә дә студиябездә көтеп калабыз. Сау булыгыз. Хөрмәтле телевизор караучылар, бүгенгә шулар иде. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз. Киләсе очрашуларга кадәр.